Чираттагы кытлау сәламе Самара өлкәсе Сызрань шәһәренә аша. Бүген үзенең 45 яшьлек матур юбилеен милләттәшебез Абдуллина Зөлфия Мусеевна каршылый. Аны күркәм гомер бәйрәме белән дусты. Ханты-Мансийск автоном округыннан Нягань шәһәреннән Наиля Камиловна, тормыш иптәше Раил Абдрәуфович, кызлары Әлфия, уллары Ильяс ихластан котлыйлар. Безнең якыныбыз ерак, салкын Мурманск шәһәрендә туып, балик булганчы анда гомер кичерә. Салкын шәһәрдә туса да ул бик ягымлы, артык җылы кеше дип әйтер идек аның хакында. Хәзерге вакытта Сызрань шәһәрендә гомер кичереп, мәктәптә аш пешерүче булып хезмәт итә. Уңган куллы, алтын куллы пешекчене эшендә дә нык хөрмәт итәләр. Дөрестән дә аның кулларыннан гөлләр коела. Гаиләсе дә аның матур бакчасыман. Тормыш иптәше белән 2 балаларын тәрбиялиләр. Шул кадәрле ачык йөзле, киң күңелле кешеләр алар. Сирәк күрешергә туры килсә дә, без ел сайын ялга кайткач, аларда кунак булабыз. Табыннары кырган, ишекләре ачык, күңелләре шат аларның. Сирәк күрешсәк тә, дустым белән еш шалтыратышабыз. Хәлләр белешеп, матур аралашып яшибез. Кадерле дустым, менә инде син чын җиләк булып пешеп җитештең. Руслар әйткәнчә, ягодка булдың. Бу матурлыгыңны алга табада югалтмыйча яша. Дуслык хисләребез ныгыганнан ныгысын, туганнар икәнен дә онытмыйча яшик. Сиңа сер дә сыя, сүз дә сыя, киңәшләрең дә синең алтынга ия. Барысы өчен рәхмәт әйтеп, юбилеең белән котлыйбыз. Дустыбызның кулларыннан алтын гына коелмый. Аның матур йөзләреннән күңелсезлек тоелмый. Өйрәнгән ул гел елмаеп бу дөньяга карарга, һәр вакыт алга омтылып, яктылыкка барырга. Дустыбызга гомерләрнең озыннарын телибез. Аның хакта тик иң җылы сүзләр белән сөйлибез. Бәхетле бул, туган көнең шатлык кына китерсен. Аллаһының бәрәкәте мулдан булып түгелсен. Кадерле Зөлфия Мусеевна, якыннарыгызның теләкләренә кушылабыз һәм махсус сезгә дип күркәм җыр бүләккә юллыйбыз. Бәхетле булыгыз. Туган көнеңә бүләкләр алып килдек мул итеп, моңайма гомер уза дип яшә син уйнап көлеп. Туган көндәге теләкләрне уеп сал син күңелеңә, яшә матур бул бәхетле шул теләгем үзеңә. Туган көндәге теләкләрне уеп сал син күңелеңә, яшә матур бул бәхетле шул теләгем үзеңә. Ел килә дә җитә ул туган көне дигән бәйрәм. Саулыгыны, бәхетеңне бирсен сиңа Тәгаләм. Туган көндәге теләкләрне уеп сал син күңелеңә, яшә матур бул бәхетле шул теләгем үзеңә. Туган көндәге теләкләрне уеп сал син күңелеңә, яшә матур бул бәхетле шул теләгем үзеңә. Барда тели изге матур теләкләр, кабул булсын чынга ашсын ихлас әйтелгән сүзләр. Туган көндәге теләкләрне уеп сал син күңелеңә, яшә матур бул бәхетле шул теләгем үзеңә. Туган көндәге теләкләрне уеп сал син күңелеңә, яшә матур бул бәхетле
Яшә матур, бул бәхетле, шул теләгем үзеңә.